Тауда бүген жиын. Тауының күшін сақлаушы әулиелеріне уятығыз. Barınız da jıyılıp bitti mi? Bilasiz, bugün bizde mühim vakıga. Tau, qabat bir ko'p qonaqlar qabul ete. Nindi qonaqlar? Nindi vakıga? Kişiler onu Türkiye xalqlarının Şatırtauda jıyın Halıq İcadı Festivali deb atay. Şınlıqta ise bugünkü jıyın bizge mında kelgen kişilerini Tauның ilahi güçü bilen tanıştırу. Alar aşa әлігі güçnü yıraklarga taratu üçün mümkünçilik. Bizning burış neden ibaret? Әлігі ilahi güç Tau итәгенә аяк баскан her bir can иясенең тәненә үтеп киреп, бәдәненә көч-куәт өстәргә, жаннарына иңеп бер-берсенә, җиргә, һавага, табигатькә михрбанлы булырга, күңелләрендә бары тик рәхмәт хисләре генә йөртергә, дөньяны гел яхшы якка гына үзгәртү теләге белән яшәргә Этәргіш ясарга тиеш. Biz гасырлар буе нәкъ шуның белән шөгыльләнәбез дә. Тауга кем нинди теләк белән килә, шуны алып китсен. Өметсезләр өмет, сырхаулылар дәва, адашканнар дөрес юлга юнәлеш. Иҗаттагылар илһам канатлары. Кара фикер белән килүчләр булса, Тау үзен үзе андый көчләрдән саклау сәләтенә ия. Шулай да 2000-нән артык әулия җирләнгән изгеләр тауын ялгыз калдырмагыз. Алар рухының тынычлыгын бер нәрсәдә бозмаска тиеш. Изгеләр тауының кайдалыгын кешеләргә күрсәтергә вакыт җитмәдеме икән инде? Тау астында яшеренеп агучы, төрле сырхауларны давалау көченә ия булган шишмәләрнең дәсерен ачмыйбызмы? Иртәрәк булыр. Һәр нәрсәнең үз вакыты. Тауның мәңгелек каршында әле бурычы зур. Киләчәктә ул үзенә төбәк халкын гына түгел, барлык җир шарында яшәүчеләрне берләштереп торыр. Әлбәттә, бу шулай булыр. Шулай булыр. Ә хәзер барыгыз да үз урыннарыгызны алыгыз һәм кунакларны каршы алырга әзерләнегез.
Hayırlı gün, исәнмесез, кадерле дуслар. Ерак араларны якын итеп килгән мөхтәрәм җитәкчеләребез, хөрмәтле кунакларыбызны кайнар сәламлыйбыз. Добрый праздничный день, дорогие друзья! Здравствуйте, уважаемые гости праздника! Үрепон булдыр, хаклы тусем. Уябыр хотлы булдыр. Башкортстан yerинен һезгә кайнар сәлам! Özbekistan diye atalır, onu sevip il tilge alır. Esselamu aleyküm hürmetli dostlar. Hoş geldiniz, dost халыктар. Здравствуйте, добрые молодцы и красные девицы! С праздником вас, люди добрые! Мәгърур Чатыртаудан сәламлыйбыз сезне, кадерле дуслар. Бәйрәмебез кутлы, мөбарәк булсын. Чатыртау җыенда Татарстан, Башкортстан Республикасыннан күп кенә фольклор коллективлар катнаша. Самые бурные горячие аплодисменты всем участникам сегодняшнего фестиваля. Поприветствуем коллективы города Азнакаево, Алексеевский, Альметьевск, Кукмара, Лениногорск, Оренбургский область, Абдулинский. Hürmetli җыеныбыз кунаклары, бәйрәмебезне ачып җибәрү өчен һәм үзенең җылы теләкләрен җиткерү өчен сүз Азнакай муниципаль районы башлыгы Шайдуллин Марсель Зөфәр улына бирелә. Барлык кунакларыбызны Чатыртау җыенында сәламлыйбыз. Бик зур рәхмәт сезгә менә барчагызга да ерак юлларны якын итеп килгәнегез өчен, безне хөрмәт итеп килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Менә Татарстаныбызда андый олы зур фестивальләр ел сайын үтеп килә. Менә Лаишта инде Караон, бүген Аксубай районында Уяв бәйрәме, икенче атнада Мамадыш районында Петрау бәйрәме булачак, Алла бирсә. Без инде Чатыртау җыенына җыелдык. Менә Азнакайда инде ел сайын менә 11нче мәртәбә менә шундый олы зур фестиваль Чатыртау җыенына җыелдык. Бик зур рәхмәт барчабызга да. Менә президентыбыз һәрвакыт әйтеп тора, Рустам Нургалиевич, biz инде үзебезнең гореф-гадәтләребезне, үзебезнең телебезне, динебезне бер качанда онытырга тиеш түгел. Аны инде без сакларга тиеш, һәм инде яшь буынга biz инде өйрәтергә тиеш шушы үзебезнең традицияларыбызны, һәм шушы уңайдан без инде ел сайын шундый матур фестивальне үткәрәбез. Чатыртау инде ул безнең горурлыгыбыз, Татарстаныбызның иң бөек ноктасы, һәм инде һәрвакыт шулай җыелабыз. Бик зур рәхмәт. Менә бик матур выставкалар белән әзерләнеп килгән безнең төрле халыклар, төрле милләтләребез, безнең инде дуслык йорты эшләп килә инде күп еллар. Үзебезнең менә диаспораларыбыз бик матур итеп эшне алып баралар. 30дан артык милләт яши Азнакай шәһәрендә. Менә шулай дус, тату булып, төрле бәйрәмнәр, төрле чаралар үткәрәбез. Менә аларга да бик зур рәхмәт. Менә әйткәнчә инде безнең районыбызның быел 90 еллыгы, үзебезнең Азнакай нефть идарәсенең 65 еллыгы, һәм инде Татарстаныбызда шушы туган тел бердәмлек елы булып игълан ителгән. Шушы уңайдан шундый матур олы бәйрәм, фестиваль бүген үткәрәбез. Бик зур рәхмәт спонсорларыбызга, кем ярдәм итте шушы бәйрәмне үткәрергә. Анда инде Татнефть җәмгыяте, аның генераль директоры Маганов Наил Фатишка бик зур рәхмәт. Үзебезнең хөрмәтле җитәкчебез Тахауддинов Шафагат Фахразовичка бик зур рәхмәт. Алар менә ел сайын ярдәм итәләр, финанс белән ярдәм итәләр. Төрле чаралар шулай бергәләп аларның ярдәме белән үткәрергә тырышабыз. Аллага шөкер, шулай исән сау булыйк, ширләмәскә беребезгә дә шулай бердәм булып, бер-беребезне хөрмәт итеп, матур итеп, Татарстаныбызда гөрләтеп яшәргә язсын. Барыбызны да бәйрәм белән, барыгызга да уңышлар телибез. Кем монда килгән, алар барысы да җиңүчеләр. Һәрберегезгә бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз, матур итеп фестивальне үткәрергә язсын. Һәм инде үзебезнең Зәйнәпкә, Равилгә, Мәдәният министерствосыннан килгән кунакларга бик зур рәхмәт. Менә без Зәйнәп белән, Равил белән һәрвакыт горурланабыз, һәрвакыт безнекеләр дип без алар белән горурланабыз, һәм аларга бик зур рәхмәт. Бер бәйрәм дә алардан башка үтми. Алар безнеке, Азнакайныкы. Рәхмәт сезгә. Һәрвакыт шулай булып калыгыз. Һәм менә Чаллыдан безнең
Гүзәлия Мөхәммәтовна килгән, ул безне һәрвакыт Чаллыда кунак итә. Менә үзләре дә килгәннәр бәйрәмгә, төрле теге үзебезнең якташлар белән очрашабыз бит инде. Менә аларга да бик зур рәхмәт. Министерствога бик зур рәхмәт. Төрле грантлар отабыз, ярдәм итәсез. Менә шулай азнакайлар яши менә Чатыртау, Татарстанның иң бийек ноктасы. Чатыртау җыены ачык дип белдерәм. Бәйрәм белән барыгызны да. Рәхмәт сезгә. Огромное спасибо, Марсель Зафарович, бик зур рахмет. К слову, разрешите предоставить нашим многоуважаемым гостям Исмагиловой Разине Ахтямовне, главному редактору альманаха Тугара Куйна. Чатыртау җыенына килгән катнашучы кунакларга хәерле көн. Мин бүген сезгә безнең Татарстан мәдәният министрлыгы исеменнән килдем. Һәм үзебезнең министр, Татарстан Республикасы мәдәният министры Ирада Хафизҗан кызы Әйюпова исеменнән тәбрикләү алып килдем. Һәм үзебезнең мәдәният ресурс үзәге җитәкчесе Алсу Равиловна Мифтахова исеменнән рәхмәтләр җиткерәм чакыруыгыз өчен. Бүген алар үзләре уяф бәйрәменә киттеләр. Кызганыч, шундый матур бәйрәмне күрә алмый калалар инде. Мин үзем мондай бәйрәмдә беренче тапкыр. Һәрхәлдә 35 елдан артык мәдәният өлкәсендә журналистикада эшләсәм дә ничектер Чатыртауга менеп җителмәгән. Менә вакыт җиткәч була һәр эш шулай бит. Аллаһ Тәгаләдән бүген вакыт җиткән икән. Шуннан да шундый матур, гүзәл җирдә Чатыртау бик күп кунаклар җыя икән. Мин шатмын. Безнең мәдәният ресурс үзәге дә нәкъ менә сезнең кебек эшне алып бара, төрки халыкларны берләштерү, халык иҗатын рекламалау, һөнәрчелекне үстерү. Шул ресурс үзәге каршында түгәрәк уен журналы чыгып килә. 11 ел сезнең Чатыртау җыены белән 1 яшьлек икән безнең түгәрәк уен журналы. Мин шуның баш редакторы булам. Бездә бик күп язмалар чыга. Фольклор, ансамбльләр турында, һөнәрчеләр турында. Теләгегез булса, языгыз безнең журналга да. Бөтен республикага, Россиягә хәбәр итәрбез сезнең турыда, яктыртырбыз дип әйтәм. Әлбәттә, бүгенге чарада безнең түгәрәк уен журналында зур күләмдә урын алачак. Рәхмәт сезгә чакырганыгызга. Марсель әфәнде, рәхмәт сезгә. Тагын шушы 11 ел тарихы булган җыенның ахырлары озак елларга кадәр дәвам итсен иде. Бергә шулай итеп дустәнә, төрле милләтләр, туган телләрен саклап, гореф-гадәтләрен саклап, озак еллар яшәргә язсын иде. Саулык белән, сәламәтлек белән. Һәр кайсыгызга мин сезнең исәнлек телим, саулык телим, гаилә тигезлеге телим, балалар шатлыгы телим. Беребезгә дә кайгы, хәсрәт килмәсен иде. Рәхмәт. Безне шушы җыен җыйды. Безне ул бүген тагын берләштерде. Без үзебезнең туган җиребез белән горурланабыз. Һәр вакыт яратып искә алабыз һәм һәр вакыт шушы бәйрәмнәрдә катнашуыбыз белән мин инде бигрәк тә бәхетлемен. Беләсеңме, Равил? Рәхмәт чакыруыгызга. Үткәндә дә, сүткәндә дә кая карап китәм? Әлбәттә, Чатыртауга карап китәм. Муеннарым сузылып, сәлам булгым, сәлам әйтеп кулларымны булгым. Шуңа күрә безне бүгенге җыеныбыз тагын да бер биек берләштерү ноктасына илсен һәм инде әлбәттә без бергә матур итеп яшәргә насыйп итсен киләчәктә дә. Барыгыз да бәхетле булыгыз. Барыгызның да эшләре уңышлы булсын. Бары тик уңышлар гына телим һәммәбезгә дә. Ассаламу алейкум, хөрмәтле Чатыртау җыены кунаклары, хөрмәтле якташларым. Зәйнәп кебек, мин дә әлбәттә үземнең туган ягым белән, бигрәк тә Чатыртауыбыз белән шиксез горурланам. Һәм менә бу Чатыртау җыены безнең районыбызның данын тагын да еракларга, төрле илләргә җиткерер дип ышанып калам. Рәхмәт чакыруыгызга. Без бу якны яраттык. Теле өчен, халкы өчен, хезмәте өчен. Без бүген бәйрәмгә килгәндәй матур иттереп килдек. Кадерле дуслар, дуслык булганда,
тіліміз юғалмаса, милләтіміз юғалмаса, біз коронавирусны гына түгел, әллә ниләрне җиңәрлек көчебез бар. Бәйрәм белән! Yurt edil boyuymen yurt Atam kiyav bolgan yurt Ilip selam kılgan yurt Anam kelin bolgan yurt Ilip selam kılgan yurt Kendegimni kesken yurt Kırkımını yuvan yurt Biye savgan sütlü yurt Hamız işkin kodlu yurt Kazan bulgar arası Kala bilen tolgan yurt Edil jayık dalası Yılkı bilen tolgan yurt Ağaşı aybar görüngen, malları suğa eğilgen Sen tөгülmü tuğan yurt, ağaçtamağın toygan yurt Kutlu bolsun tuğan yurt, kutlu bolsun tuğan
Уважаемые телезрители, здравствуйте! Сегодня мы поговорим про выплаты по уходу за гражданами старше 80 лет и инвалидами первой группы. Клиентская служба в Ознакаевском районе напоминает, что неработающему трудоспособному гражданину, который осуществляет уход за нетрудоспособным гражданином, инвалидом первой группы, за исключением инвалидов с детства первой группы, и достигшим возраста 80 лет, независимо их от совместного проживания и от того, является ли он членом семьи или нет, устанавливается ежемесячная компенсационная выплата. Размер компенсационной выплаты составляет 1200 рублей. Эти деньги получает не тот, кто ухаживает, а тот, за кем ухаживают. Выплата приходит вместе с обычной пенсией. Дальше этими деньгами получатель распоряжается самостоятельно. Закон ничего не говорит об обязанностях по уходу. Оформить компенсационную выплату могут неработающие трудоспособные граждане, мужчины и женщины, а также инвалиды первой группы, в том числе школьники и студенты. Например, внучка или внук могут ухаживать за бабушкой, дедушкой или же за престарелым соседом. Такой уход оформляется с 14 лет, согласие родителей и с 16 лет самостоятельно. Забота о родной бабушке и дедушке помогут подростку заработать свой первый стаж. Периоды ухода будут зачислены 1,8 коэффициент, пенсионный коэффициент за каждый год ухода. Это позволяет ухаживающему лицу формировать свои пенсионные права для получения страховой пенсии. Пенсионеры или лица, получающие пособие по безработице, права на компенсационную ежемесячную выплату не имеют, поскольку уже являются получателем социального обеспечения по безработице. Очень важно, при трудоустройстве теряется право на выплату по уходу за пенсионером старше 80 лет или инвалидом первой группы, так как уже выплата может быть оформлена только на неработающего гражданина. Если гражданин, осуществляющий уход, зарегистрирован в качестве самозанятого, но при этом не вступил в добровольное правоотношение по обязательному пенсионному страхованию, то право на выплату не теряется. Заявление на осуществление ухода и о согласии можно подать в электронной форме в личном кабинете гражданина на сайте пенсионного фонда или же по предварительной записи в клиентской службе. Сообщить о своем трудоустройстве гражданин обязан самостоятельно в течение 5 рабочих дней. Он может подать его через личный кабинет пенсионного фонда или же по предварительной записи подойти в клиентскую службу пенсионного фонда. Уважаемые жители города Ознакаево, хочу еще сделать маленькое объявление. Клиентская служба города Ознакаево сообщает, что некоторым гражданам мы направляли письма о наличии средств пенсионных накоплений. Для их получения обязательно нужно подойти в пенсионный фонд или же подать заявление через личный кабинет пенсионного фонда. Спасибо за внимание. Ситуация с коронавирусом, она в районе остается напряженной. Вот сейчас информация уже прошла, что началась 3-я волна уже, и она намного сложнее. Коллеги расскажут, что присоединился уже новые штаммы, не только пожилые, но и молодые сейчас очень тяжело переносят, к сожалению. И сейчас опять же отделения у нас переполненные, поэтому расслабляться нельзя. Пока продолжаем соблюдать все необходимые меры профилактики, это и масочный режим, и дистанцирование, и обработка рук, и все остальные, которые еще никто не отменял. Хотелось бы сказать, что вот люди, когда начинают болеть, не должны заниматься самолечением, потому что многие начинают лечиться антибиотиками, а некоторые сразу гормоны начинают принимать, и после этого, наоборот, ухудшается состояние. Все-таки нужно обратиться к своему лечащему врачу, чтобы диагностировать это заболевание, и надо лечиться по назначению врача. Ни в коем случае с первых дней нельзя начинать принимать самовольно, самостоятельно антибиотики или гормональные препараты. Самая главная профилактика, как уже известно, это вакцинация, это прививки. И вот мы только что, несколько коллег получили прививки, это вот
первая прививка. На сегодняшний день это острая необходимость. Кто еще не успел привиться, я призываю, я как сам врач, мы много общаемся с коллегами, и кто еще не успел привиться, обязательно надо записаться. Вакцина, она все-таки эффективная. У нас пока еще нет, хотелось бы сказать, насчет летальности среди вакцинированных. Есть случаи заболевания коронавирусной инфекцией среди вакцинированных, но вот они даже у нас к нам попадают, и через 2-3 дня они выздоравливают и вылечиваются. Были случаи заболевания с разными тяжелые больные, то есть у них имеются свои сопутствующие заболевания, они заболевали коронавирусной инфекцией, хотя они вакцинированные, но при обследовании у них не было пневмонии, то есть они переболевают эту инфекцию без осложнений. Это все-таки нам очень радостно из-за того, что все-таки вакцина так работает, поэтому призываем всех вакцинироваться. Вакцина, она периодически поступает, надо записаться, оставить свои телефоны, контакты, и вас пригласят. Давайте будем защищать себя и своих близких. Спасибо за внимание. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДК «Нефче», драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.